Хәйерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Исеме шәһәребез тарихында. Ул инде бик Төләпшән кеше иде. Бүген Түбән Каманың беренче төзүчесе Кәрим Вәлиуллинга 95 яшь тулган булыр иде. Профилактик рейд, иртәгә Түбән Камада тоннель операциясе узачак. Иминлек дәресләре, өлкән яшьтәгеләргә юл йөрү кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Дөньяның 10 иле һәм Россиянең 59 төбәгеннән килгән 200дән артык милләттәш. Бу чаралар алар бик кирәк. Түбән Камада зур форум уза. Әниләргә бүләккә чәчәк бәйләме. НТР Медиа холдингы бәйге игълан итә. Тасырның атказанган төзүчесе Түбән Каманың мактаулы гражданины Кәрим Вәлиуллинга бүген 95 яшь тулган булыр иде. Булачак шәһәр урынына беренчеләрдән булып килеп, анда беренче казыкны каккан, беренче нигез ташларын салган, тәүге йортларның диварларын күтәргән буын вәкиле ул. Моннан 65 ел элек, 1960 елның 25 декабрендә Чона трактор поездына утырып шәһәр төзелешенә килә. Бу вакытта аңа 30 яшь була. Бүген Түбән Камалар мөхтәрәм төзүченең каберенә чәчәкләр салдылар. Туган көнендә бу матур гадәт. Төзүче Кәрим Хәмидуллович Вәлиуллин белән миңа 1967 елдан бирле эшләргә туры килде. Ул инде бик Төләпшән кеше иде. Үзе дә шулай ук кушылган эшне өстән югарыдан кушылган эшне төгәл үти торган кеше иде. Һәм ул теге ниләрне буйсынган кешеләр арасында да шундый тәртип булсын дип яратты. Аның кул астында эшләү дәрәҗә иде дип искә ала Кәрим Вәлиуллинны шәһәрнең төзелеш тармагы ветераннары. Фәтхулла Абдуллинга шундый бәхет елмая. Алар 67 елда танышалар. Ул бит шәһәрдә генә түгел, промышленность предприятиеләренең бөтенесен шушы Кәрим Хәмидович кул астындагы Сусем дигән управление эшләде. Шуңа күрә менә бүгенге көндә алар әле дә эшләп яталар, эшлиләр. Булачак шәһәр урынына беренчеләрдән булып килеп, анда беренче казыкны каккан, беренче нигез ташларын салган, тәүге йортларның диварларын күтәргән буын вәкиле Кәрим Вәлиуллин 1960 елның 25 декабрендә Чона трактор поездына утырып шәһәр төзелешенә килә. Бу вакытта аңа 30 яшь була. Бүген Түбән Камалар мөхтәрәм төзүченең каберенә чәчәкләр салдылар. Туган көнендә бу матур гадәт. Кәрим Вәлиуллинны искә алырга дуслары, хезмәттәшләре, студентлар килә. Чыгышларында алар беренче төзүченең чын каһарманлык кылуларын билгеләп үтәләр. 26 ноябрьдә Түбән Камада тоннель операциясе узачак. Бу хакта Дәүләт автоинспекциясының матбугат хезмәте хәбәр итә. Рейдның максаты юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозучыларны, шул исәптән исере хәлдә булган, машина тоту хукукыннан мәхрүм ителгән һәм саклык каешларын такмаучы шоферларны ачыклау. Автомобиль салонында балаларны йөртү кагыйдәләренә аерым игътибар биреләчәк, дип кисәтә инспекторлар. Юлда тәртип бозучылардан штрафлар көтә. Түбән Кама шәһәренең юхиди бүлеге юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеген искәртә һәм юл хәрәкәтендә катнашучыларны бик игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Профилактик чаралары даими рәвештә үткәрелә, шундыйларның берсе җәүле акциясе. Аның кысаларында инспекторлар олы яшьтәге шәһәрдәшләр өчен иминлек дәресләре үткәрәләр. Максаты юл йөрү кагыйдәләре турында искә төшерү һәм тәүлекнең караңгы вакытында хәрәкәт иткәндә яктылык кайтаручы элементларны ничек кулланырга икәнен күрсәтү. Дәрес Үзәк мәчеттә узды. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Бүтін дүния татар эшмәкәрләре Түбән Камада безнең шәһәрдә республиканың эшлекле хезмәттәшләре 18-нче форумының 2нче көне узды. Ул татар дөньясының эшлекле хезмәттәшлеген үстерүгә һәм элемтәләрне ныгытуга юнәлдерелгән иң зур чараларның берсе. Анда дөньяның 10 иле һәм Россиянең 59 төбәгеннән килгән 200-дән артык милләттәш катнаша. Кунакларны матур гадәт буенча җыр-биюләр һәм чәк-чәк белән каршы алдылар. Делегатлар Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр дә салдылар. Каһарман шагыйрь бөтен дөнья татарлары өчен бердәмлек символы булып тора. Ни өчен Түбән Кама? Әлбәттә, бүгенге көндә Татарстан күләмендә генә түгел, Рәсәй күләмендә дә, дөнья күләм инде шушы киң колач белән алган вакытта Түбән Кама районы чын дәрәҗәсендә, югары дәрәҗәдә безнең халкыбызны, Татарстан, ул татар дөньясы, Татарстан белән генә чикләнми, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезне әлеге шәһәрдә туплап була, күрсәтеп була, иң бер чиратта милли проектлар. Чөнки менә биредә безнең бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама җирле оешмасы бүлекчәсе эшләп килә. Рөстәм Мәҗит Ганиев бик милли җанлы, татар җанлы безнең милләтпәрвәребез, оешма җитәкчесе. Менә биредә милли проектларның да алга сөрүе. Һәм инде әлбәттә бүгенге көндә менә эшмәкәрләр бит алар. Аларга тотып карап, күреп, үз күзең белән күреп, элемтәне булдыру. Менә мондагы ширкәтләр, оешмалар, хуҗалыклар, аларның җитәкчеләре белән аралашу, элемтәләрне булдыру, үзара фикерләшү, гамәләнгәмә кору. Менә булар барысы да Түбән Каманы караган вакытта бик югары дәрәҗәдә оештырылган. Һәм инде иманым камил, менә әлеге шушы элемтәләр алга таба да аларга үзара үзләренең бизнес оешмаларын да оештыру өчен кирәк булыр. Бу чаралар алар бик кирәк. И аларның дәрәҗәсе, аның мәгънәсе, аның иштәге фикерләре хәзер бүтәнчә. Безнең бит СВО бара. Бик илдә мәшәкатьле, катлаулырак вакытлар. Шундый вакытларда менә монда без җыелып, шундый дәртләнеп, рухланып китәбез инде. И монда бит файда зур. Монда бит килгән кешеләр, алар бит татар оешмаларга булышалар. Әниләр көненә конкурс игълан итәбез. Катнашу өчен Новости Нижнекамска НТР-24 телеграм каналына язылырга, Макска кушылырга һәм бәйге постына комментарий калдырырга кирәк. Язмада әниегезгә ни өчен рәхмәтле икәнлегегезне язу сорала. Җаваплар 28 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Үзегезнең якын кешегезне шатландыру мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Төп бүләк чәчәк бәйләме. Бәйге лавка волшебства кибете белән берлектә оештырыла. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.